Шынап та шулай бик күңелле без аның белән шулай сөйләшә торганы. Казаннан кузгалганда минем Люция пешергән тавык белән бәрәңгене ашап тора иде. Казаннан чыкканчы теге иртә белән сәгать 5-ләрдә чыгып китер, җин аш. Кемдер бит бөтен кешенең дә хатын минеке кебек түгел, иртә белән торып ашарга пешереп затып җибәрми. Мактаныйм әле. Нишәрди? Минем хатын. Min de pişireyim, min kıstığı pişireyim. Yarıya bu adam түгел дип сөйләмәде. Шуңа барабыз инде теге мамадышта туктап чәй-чәйбез куркып кына инде теге мантыйларны ашарга гел куркая. Җәвит сөйләгәннән соң бигрәк тә, чөнки ул бөтен халыкка сөйләде бит шунда мантыйны ашадым да ничә сакыр туктадым дип. Шалыга кергәндә әле белгән кафешкалар юк, куркып кына тоже инде шундан соң әгәр дә беләйек Elmira'nın bizim bilen barasını bilsek indi, min indi imanım kabim, aytam to'xtab da turmagыз. Hozir o'zining tege 2 zo'r so'mkisini ko'tarib, ana indi turmushga keltirib zata. Qishmi, nima izo oshib, ishib kirdi, narsa qozon boshlari, ayda oshatam deb ayta turgan. Shu vaqtlar esga tushib ketdi ham